ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Сөйтіп бүтін мақтау Аллах Тағалаға болсайды, біз оны мақтаймыз, біз оның ярдәм сұраймыз, біз оның ғафу сұраймыз, біз оңар иман келтірдік, біз оңар тояндық, тәвәккәл қылдық, һәм біз Аллах Тағалаға сыйынабыз нашар нәрселерден, һәм нашар ғамаллардан. Кемне Аллах Тағала туры юлга бастыра, аны беркемне дә адаштыра алмый, кемне Аллах Тағала адаштыра, аны беркемне туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт кыламын, Аллах Тағаладан башка илаһ юк, ул бер үзе генә. Һәм шәһадәт кыламын, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аның кулы һәм илчесе иде. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллах Тағала Qur'an-ы Кәримдә әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, фақат мусульман, ягъни Аллаһка буйсынган хәлендә генә. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا." Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә: "Эй кешеләр, Раббыгыздан куркыгыз, кайсыдыр сезне ди бер кешедән бар кылды ди. Һәм шушы кешедән хатын-кызны бар кылды ди. Һәм шушы ике кешедән Аллаһ Тәгалә дөньяга күп итеп иратларны һәм хатын-кызларны дөньяга җибәрде ди. Һәм Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз, һәм туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз ди. Өстә Аллаһ Тәгалә сезне контрольдә тотучы булды. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Һәй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз, һәм туры сүзләрне генә сөйләгез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва алейхи аҗмаин. Аллаһ Тәгалә Qur'an-ы Кәримдә әйтә, шушы Qur'an буенча безнең инде ул китабыбыз Qur'an булып тора. Аллаһ Тәгалә шушы Qur'an китапны безгә иңдерде күптән, 1400 ничәдер ел элек. Һәм шушы китапта бер ничек юк ди Аллаһ Тәгалә әйтә, ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләре ди. Ва ин кунтум фи райбин мимма наззална ала абдина фa'tu би суратин мин мислихи вад'у шуһада'акум мин дуниллахи ин кунтум садиқин. Әл-Бақара сурасы 23-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр кулыбызга, ягъни Мухаммад пәйгамбәргә индергән Qur'аннан шикләнсәгез ди, Qur'ан сүзләренә шашлы бер сүрә китергез ди. Һәм Аллаһыдан башка барча ярдәмчеләрегезне ярдәмгә чакырыгыз ди. Әгәр Qur'ан Аллаһ сүзе түгел дисәгез, дөрес булса" дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә Qur'анда Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, әгәр дә сез шушы Qur'аннан шикләнсәгез ди, Qur'андагы шикелле сүрә китерегез ди. Ягъни әле Qur'ан кебек беркемдә дә яза алмады. Хәтта бер сүрә кебек Аллаһ Тәгалә Qur'андагы кебек беркем дә яза алмады. Хәтта бер аят булса да, аны да китерә алмады. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, Qur'ан кебек беркем дә яза алмый, кешенең көче җитми ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Бу көндә Аллаһ Тәгаләнең китапларыннан сакланган булып калды Qur'ан генә. Аллаһ Тәгалә дөньяга китаплар шулай индергән булган, Qur'анга хәтле. Qur'анда Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, Инҗилне индердем ди, Тауратны индердем ди. Инҗилне индерде Аллаһ Тәгалә Гайса пәйгамбәр аркылы. Анда Тауратны Аллаһ Тәгалә индерде Муса пәйгамбәр аркылы. Әмма Муса пәйгамбәрнең Таураты бүген көнгә хәтле килеп җитмәде, 100% Аллаһның сүзләре булып, ул үзгәргән. Инҗил дә, ягъни Библия дип әйтәбез инде. Бүген көнгә хәтле килеп җитте, ул уже үзгәргән формасында. 10% примерно Аллаһның сүзләре калган дип әйтәләр. Кеше сүзләре уже 90% кергән дип әйтәләр. И Аллаһ Тәгалә соңгы китабын җибәрә 1400 ел элек Мухаммад пәйгамбәр аркылы. И шушы китапны Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, аны саклыйм дип, аны беркем дә боза алмый. Инҗилдә дә Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирми, Тауратта да вәгъдә бирми, мин моны саклыйм дип. Ул аны кешеләргә тапшыра, ә кешеләр аны саклый алмады.
Qur'onda Alloh taolo aytadi, biz zikrni indirdik deb ham biz uni saqlaymiz deydi. Qur'onni ko'pmi kishi biza tursa, biza olmayashaq. Chunki Alloh taolo o'zi va'da qildi o'sha Qur'onni saqlarga. 1400 yillik Qur'on indi bizga hali kelib yetdi, bir harafi da o'zgarmadi, alhamdulillah. O'sha Qur'oni Karimda kitobda Alloh taolo o'zi turida narsa aytami ekan? Qul huvallohu ahad, Alloh taolo aytsin, Alloh bir. Ya'ni Alloh ikkida ishda tugul. Allohu samad, Alloh taolo mangi. Alloh taolo bir narsaga muhtoj tugul. Oshog'ada, yuqlarga ham boshqada. Lam yalid va lam yulad, Alloh tug'madi ham tug'dirmadi. Tug'madi ham tug'dirmadi. Ya'ni Alloh taoloning aytganisi yo'q, babasi yo'q. Alloh taoloning bolalari yo'q, unuqlari yo'q. Hatto Alloh bobay deb aytilganda durust bo'lmay, u zo'r xato bo'la, u zo'r gunohga sanala, chunki Alloh taolo u kishi tugul. Alloh taolo bobay tugul, Alloh taolo soqolli tugul. Alloh taolo xotin qizlar tugul, Alloh taolo er kishilar tugul. Va lam yakul lahu kufuwan ahad, Alloh taolo hech kimda tengdosh bo'lmadi. Anara Alloh taolo o'zi turida shulay aytadi Al-Ham surasida, Alhamdulillahi robbil alamin, butun maqtov Allohga, g'alamlarning Robbisina. Shu oyatda biz anlaymiz, Alloh taolo butun g'alamning Robbisi ekan. Ya'ni g'alam bor, ko'zga ko'rinadigan, ko'zga ko'rinmaydigan. Ko'zga ko'rinadigan g'alam u bular planetalar, u bular yulduzlar, u bular o'simliklar, hayvonlar ham boshqa. Ko'zga ko'rinmaydigan g'alam u bizning ko'zimiz ko'rmaydi. U bular farishtalar, u bular jinlar. Ham boshqa. Butun narsa Robbisi bo'lib sanaladi Alloh taolo, chunki u butun aybarni bor qildi. Ar-Rahmanir Rahim, Alloh taolo shafqatli ham rahimli. Alloh taolo eng shafqatli zot, eng rahimli zot Alloh taolo. Malik yawmiddin, qiyomat kuni podshosi. Ya'ni o'lgandan so'ng tirilamiz, Alloh taolo onda da bo'la podsho. Bu dunyoda da podsho, ham dunyoda podshosi Alloh taolo. Shunday Alloh taolo o'zi turida aytadi Ayatul Kursida, Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. G'ibodat qilgan yaroqli hech bir zot yo'q, magar Alloh o'zigina deydi. Va huval hayyul qayyum, Alloh taolo aytadi, u har vaqt tiri, butun narsaga xo'ja bo'lgani deydi. Alloh taolo bir qachonda o'lmaydi. Alloh taolo aytadi, la ta'khuduhu sinatun va la nawm. Alloh taoloni yiqimsirov da olmaydi, ham yiqida olmaydi. Alloh taolo yiqilga da muhtoj tugul. Alloh taolo yiqimsirovga da muhtoj tugul. Alloh taolo yiqilmaydi bir qachonda. Lahu ma fis samawati va ma fil ard. Aniqladi ko'klar ham yer. Alloh taolaniki butun narsa bu. Butun narsa biz narsa ko'ramiz, butun narsa Allohniki. Bizga u vaqt ishog'ini berdi. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznih. Kim onun ruxsatini boshqa shafaat bera oladi? Shafaat u qiyomat kunida Alloh taolo qo'shinda bizni kim yo'qlayashaq deydi. Ya'ni qiyomat kunida shafaatni Alloh taolo berashak Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga. Alloh taolo, Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yo'qlayashaq musulmonlarni. Kim tamoqqa bora, Alloh taolodan so'rab, uni tamoqdan chiqararlar. Kim ijmoqqa tuban darajaga ekan Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning duosi bilan u ijmoqni üstelik derecesine minecek. Ya'lamu ma bayna aydihi ve ma khalfahu. O kelajekni de bile, o'tgan zamanı da bile. Alloh taolo. Ve la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard ve la ya'uduhu hifdhuhuma ve huvel aliyyul azim. Onun ilminden hiç de bir narsa ololmaslar degan şolg'ab, ko'p Alloh taolo ilmni bu dunyoga berdi, shu xatligini berdi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, onun kursiyi deydi, ko'klarni ham yerni shilg'ab olgan deydi. Ya'ni Alloh taolaning kursiyi ul taxt. Alloh taolaning ikki taxti bor, birisi al-kursiy, ikkinchi al-g'arsh deb ataladi. Alloh taolo bor qildi yerni ham yerni qot ko'kni. Yerni qot ko'kdan so'ng Alloh taolaning boshlana al-g'arsh, to есть ya'ni al-kursiy. Al-kursiydan so'ng boshlana suv. Suvdan so'ng boshlana al-g'arsh, Alloh taolaning turoni. Ondan so'ng Alloh taolo o'zi zoti bilan. Butun sozdaniya Alloh taolo qo'shonda bizning qulubimizda garchish bir tegan ishi kichkina, Alloh taolo qo'shondan ham butun dunyo kichkina ekan. Mana shu oyatlardan narsa aytasi kelar. Biz dinga
Керергә тиеш осознанно. Акыл белән. То есть сукыр ярып түгел. Мәсәлән, кем сукыр ярып бара икән, ул адаша. Мәсәлән, әйтәбез, без бабай, әби бабайдан килә безнең дин. Ну, әби бабай ул намаз укыган, син намаз укыйсыңмы соң? Әби бабай безнең ураза тоткан, син ураза тотасыңмы соң? Без әйтә алабыз, әби бабай дине тотабыз дип. Но бит 100 ел элек карасан дин көчле булган. Карыйк, мәсәлән, Искирүккә 2 мәчет салганнар бит. Димәк, бер мәчет җитмәгән, кеше сыймаган, икенче мәчет салганнар. Алабыз Кунбашны, анда да 2 мәчет. Муслим районында булганым бар. Муслим райондагы анда бер хәзрәт әйтә. Хәзерге ди Муслим районында ди, ул Татарстанда инде 35 мәчет бар ди. 100 ел элек ничә мәчет булган дип, нәрсә дип уйлыйсың ди, миңа сорап бирә. Революция хәтле ничә мәчет булган? Әйтәм, белмим. 70 мәчет булган ди. 2 мәртәбә күбрәк мәчетләр булган икән революция хәтле. Менә элекке безнең әби бабайлар, алар аңлап дингә кергәннәр. Аңлап ураза да тотканнар. Аңлап намазларын да укыганнар. Ә без әйтәбез, без мусульман, мичмахка керәм дип, әле мусульман булып мичмахка кереп булмый. Мусульман икән ул означает намаз уку, означает ураза тоту, хаҗ кылу. Шул вакытта гына иншалла Аллаһ Тәгалә сиңа вәгъдә итә мичмахка кертергә иншалла. Ә болай степ гына следовать итеп, мин мусульман дип кенә сану, елга 2 тапкыр гына монда гаеткә генә килеп, ул җитми мичмахка керергә. 2 тапкыр киләсең икән гаеткә бик яхшы. Но син дальше адым яса, җомга кил. Җомга йөри башлады икән, дальше адым яса. Намазга бас, дальше адым яса, ураза тота баш, хаҗга кыл и так далее. Но шулай итеп адымнар ясап, Аллаһ Тәгалә каршыга якынай. И шул вакытта иншалла Аллаһ Тәгалә сиңа вәгъдә кылыр иншалла җомганы. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассамиу дуа. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بغض من صلى وصم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بغض من قعد وقم وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وجل وأتم وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.